Илфер Ильшатович, инде без театрга әлбәттә киләбез, матур спектакльләр карарга һәм шулай инде үзебезнең яраткан артистларыбызны күрергә, яшь артистларны күрергә дип тә киләбез. Быел труппага яшь артистлар алындымы, бармы, килделәрме яшьләр? Biz теге елны гына алган идек 5 артист, бу елны труппада яшь артистлар әлегә юк. Сезон сайын ниндидер дәвр үткәч кенә шул ничек дип әйтим, яңа кешеләр килергә тиеш һәм әлегә артык күп яшьләрдә булса, ул театрда күңелсез була, монда төрле яшьтәге кешеләр булырга тиеш. Әлегә быелны алмадык, икенче елга инде тагын 3нче елларга бәлки алырбыз. Менә 1 ел алгач, тагын 5 елдан соңына аларга мөмкинчелек булачак. Яңа артистлар инде укып, укуларын тәмамлап артист булып җитлеккәч. Рәхмәт җавабыгыз өчен.